Дуслар, хәерле көн. Татарстан китап нәшриятында бүгенге көндә Сөембикә Ханбикә образына багышланган альбом дөнья күрде. Әлеге альбомда Татарстанда һәм Россиядә, шулай ук Казакъстанда да билгеле булган рәссамнарыбызның репродукциялары урын алды. Төрле жанрларда, төрле стильләрдә ясалган картиналар Сөембикә шәхсенең бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмаган күрсәтеп торалар. Мәсәлән, Бакый Урманчы, классикадан инде. Бакый Урманчы, Чыңгыз Әхмәров, Худяков, Камил Мулашев, аларның рәсемнәре шу альбомга кертелде. Альбом бик матур, дизайнаның шундый бик зауыклы итеп эшләнгән. Альбом бик сыйфатлы кагазьдә бастырылды. Һәм аның дизайны да Сөембикә Ханбикәнең затлылыгын күрсәтә торган, матур итеп затлылыгын ассызыклый торган итеп эшләнде. Текстның авторы Татарстан Республикасының Габдулла Тукай премиясе лауреаты, шагыйрә, сәнгать белгече Розалина Гумеровна Шагеева. Шунысын да искәртеп узырга кирәк. Бу альбом проекты Культура России федераль программасы конкурсында катнашты һәм өлешчә шул программа хисабына бастырылды. Дуслар, бүгенге көндә бу альбомны Татарстан китап нәшрияты фирма кибетләрендә сатып алырга мөмкин.